Hayırlı kеш исәнмесез, эфирда Лилия Гатина, алга таба 2021 елның яңалыклары белән танышырбыз. Тулы әзерлек белән Чаллыда яңа онкы үзәк эшли башлады. Яңа подъезд шәһәрдәшебез үз акчасына дуслары ярдәмендә ишек алдын танымаслык итеп үзгәрткән. Узган бәйрәмнәрдә коронавирус Чаллының 83 кешесендә расланган. 31 декабрьгә булган мәгълүматларга караганда, шәһәрдә пандемия башланганнан бирле 1373 зарарлану очрагы булган. Бүген аппарат киңәшмәсе барышында шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бәриев шәһәрдә 1456 COVID-19 очрагы теркәлүен хәбәр итте. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 90 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 9 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 11 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 14273 очрагы билгеле. Аларның 11041 терелгән, 18 узган тәүлектә. Янгыннар, юл хәлакәтләре һәм башка төрле фаҗигалар яңа ел каникуллары бәла казасыз гына үтмәде. Кызганычка каршы үлүчеләр дә бар. Бәйрәм көннәрендә ашыгыч хезмәткәрләрнең эше хакында тулырак халдагы материалда. Берсеннән 10 гыйнварга кадәр шәһәр юлларында 6 юл транспорт хәлакәте булган. Аларда 11 кеше зыян күргән, шул исәптән бер бала. Бәхеткә аварияларда үлүчеләре юк, исерек хәлдә руль артында утырган 50 машина йөртүче тоткарланган. Янгыннарсыз да булмады. 10 гыйнвар көне 15 сәгать 15 минутта гадәттән тыш хәлләр министрлыгының дежур пультына 18:12 адресы буенча янгын турында хәбәр килә. Анда 9 катлы йортның беренче катындагы 3 бүлмәле фатирда ут чыгып, 12 квадрат метрда бүлмә яна. Янгынга каршы көрәш хезмәткәрләре 83 һәм 84 яшьлек өлкән эштәге парның үлү гәүдәләренә тап була. Янгын саксыз тәмәке тарту нәтиҗәсендә чыккан дип фаразланыла. Большое спасибо жителям, которые неравнодушны, которые вот почувствовали дым и пошли. И большое спасибо хочется сказать пожарным бригадам, всем спецподразделениям, которые буквально за 5 минут они были уже здесь. Но для нас 5 минут показались вечностью. 2021 ел башыннан Татарстанда 111 янгын очрагы теркәлгән. Аларда 14 кешенең гомере өзелгән. Яңа ел бәйрәмнәрендә Чаллыда 5 янгын булган. Аларда 3 кеше үлгән. Янгыннарда үлүчеләр саны арту сәбәпле шәһәрдә янгын куркынычсызлыгы буенча айлык игълан ителгән. Вот сейчас разрабатываются графики совместные с полицией, с органами социальной защиты. Будут проводиться рейды по местам проживания неблагополучных семей, граждан пожилого возраста и местам проживания многодетных семей. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, яңалыклар. Машина йөртүчеләр игътибарына 2021 елдан машина йөртүчеләр өчен яңа федераль закон үз көченә керде. Ул түләүле автомобиль юлы буйлап йөргәндә акча түләмәгән өчен штрафка тартуны күздә тота. Мондый хокук бозу өчен җиңел автомобиль йөртүчеләргә 1500 сум, автобус һәм йөк машиналары йөртүчеләргә 5000 сум күләмендә штраф салыначак. Медицина эшчәнлегенә лицензия алынган, димәк, эшләргә дә ярый. Чаллыда онкология үзәге ачылды. Тулы ачылу алдыннан барлык медперсонал техник процессларны һәм авыруларга дәвалау билгеләү юлларын карады. Тулырак алдагы материалда. Готовы к работе? Конечно. Бина заманча техник белән җиһазландырылган дип сөйләде онкодиспансерның баш табибы Алмаз Хаҗиев. Пациентлар өчен 2 нурланыш тизләткече, компьютер томографлары, монографлар эшләячәк, МРТ һәм рентген аппаратлары да бар. Моннан тыш һәр онколог кабинеты УЗИ аппараты белән җиһазландырылачак. Сегодня персонал вышел без пациентов, чтобы отработать все технологические процессы, маршрутизация пациентов, чтобы пациенты уже, когда придут, не почувствовали каких-то неудобств. Все это отрабатывается. Сейчас посмотрим. Нажимаем. Сейчас программа сама будет определять. Диспансер радиология һәм амбулатор блоклардан тора. Объектның гомуми бәясе 2 миллиард 300 миллион сум. Шуның яртысының артыгы медицина җиһазларының бәясе. Онкология үзәге Татарстанның 9 районына хезмәт күрсәтәчәк. Конечно же, продолжает работать старый онкологический диспансер. Переход будет постепенный. Сначала перейдет поликлиника, лучевая диагностика, отделение лучевой диагностики, эндоскопия.
15 января планируется переезд 2 лабораторий, и в начале февраля это открытие, запуск радиологического корпуса и отделения онкологического, отделения хирургического. Пациентларга уңайлы булсын өчен бина янында парковка оештырылган. Хәзерге вакытта шәһәрдә онкология белән авыручы 16 меңгә якын кеше исәпләнә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Россия Федерациясы премьер-министры Михаил Мишустин 2021 елга яшәү минимумы күләмен билгели торган буйрыкны имзалады. Ул 11653 сум булачак. Эшкә сәләтле кешеләр өчен яшәү минимумы 12702, балалар өчен 11303, пенсионерлар өчен 10022 сум тәшкил итәчәк. Быелдан яшәү минимумы элеккеге кебек кварталга түгел, ә бер елга билгеләнә. Моңа кадәр аның күләме куллану кәрзиненә кертелгән азык-төлек бәясен исәпләү нигезендә билгеләнә иде. Хәзер исә ул ил буенча җан башына туры килгән уртача керем күләменә бәйле булачак. Яңа подъезд. Шәһәрдәшебез Артур Королев үз акчасына һәм дуслары ярдәме белән үзе яшәгән подъездны яңарткан. Хәзер бу йортның подъездын танырлык та түгел. Үзгәрешләрне безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Якты соры диварлар, яңа плитәләр, почта тартмалары һәм хәтта күрше Таня ханым өчен яңа ишек. Бу әле үзгәрешләрнең яртысы гына, подъезд тышкы яктан гына үзгәреш кичермәгән. Күршеләр белән мөнәсәбәтләр дә чын-чынлап өйдәгечә җылы мөнәсәбәтләргә әверелде дип уртаклашты Артур Королев. Мы раньше как-то не особо здоровались, а вот когда ты здесь находишься круглыми сутками, что-то делаешь, там делаешь, тут делаешь, они проходят мимо, и ты начинаешь их всех знать в лицо. Вчера, когда заканчивали, когда уже коврики начали стелить, принесли лечо, принесли компотик, да, кто-то здоровья пожелал. Это, наверное, самое главное нововведение. Артуру благодарны, очень все красиво. Подъезд не бар 4 айда һәм 10 кеше көче белән төзекләндерелгән. Нигездә алар Артурның дуслары. Ребята активные, принимали участие в любой работе. Никто не говорил, что это не мое, делать не буду. То есть за счет этого просто работа протекала быстро, слаженно, интересно. Материала было израсходовано около 8-10 мешков шпаклевки, 30 литров краски, также 30 литров грунтовки, 10 упаковок плитки. И дополнительно расходные материалы. Бирдә яшәүчеләр егетләргә зур рәхмәтле, әмма бу әле яңалыкларның барысы да түгел. Артур подъезд ишеген алыштырырга, видеодомофон урнаштырырга һәм 9-нчы катка кадәр ремонт эшләрен тамамларга планлаштыра. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Город Елабуга, коттеджный поселок Гренландия. Началось строительство домов. До центра города и особой экономической зоны Алабуга 7 минут езды. 8 соток с инженерными сетями 520 тысяч рублей. Телефон 8 965 609 28 28. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10.